Исәнмесез, игътибарыгызга яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Бүгенге тапшыруның төп темалары. Бурычлар өчен фатирдан чыгаралар. Жилкомсервис оешмасы әҗәтлеләр белән көрәш алып бара. Салкын һава торышы киртә түгел, җиңү паркын төзекләндерү дәвам итә. Эшләр төгәлләнү алдында. Чаллыда яңа трамвай линияләре барлыкка киләчәк. Электр транспорты кайсы тукталышларга йөриячәк, хәбәрчебез ачыклады. Тротуарларны төзекләндергәндә агачлар зыян күргән. Тупылларга һәм кешеләргә куркыныч яныймы? Безнең хәбәрчебез ачыклады. Башлангычларда 2 көндәлек, 1-дән алып 4-нче сыйныфка кадәр мәдәни көндәлекләр тапшырыла башлады. Бурычлар өчен фатирдан чыгаралар. Чаллыда әҗәтле шәһәрдәшләргә карата мондый кискен чара хәзер еш кулланыла. Бүгенгә бурычлар 655 миллион сумга җиткән. Жилкомсервис оешмасы да әҗәтлеләр белән даими көрәш алып бара. Гадәти усуллар ярдәм итмәде коммуналчылар. Фатирдан күчерергә туры килә. Шундый очракларның берсе турында алдагы сюжетыбызда. Вы не отказываетесь от вызова? Нет. По факту. То есть вы согласны с тем, что у вас... 180 тысяч. Резда Сиражиева трак коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүчеләр исемлегендә. Узган елдан бирле аның 180 мең сум әҗәте җыелган. Шәһәрдәш улы белән бер бүлмәле фатирда яши. Коммуналчылар әйтүенчә, улалар белән бергәләп проблеманы хәл итү юлларын эзләргә теләмәгән. Сейчас же вот эти 180 тысяч, которые у вас есть долг, они все равно у вас же останутся. Вас сейчас переселим, и они останутся у вас же. Фатир хыссулаштырылмаган әҗәтләрне түләмәү сәбәпле шәһәр суды гаиләне малосемейкага күчерү турында карар чыгарды. Ана белән ул фатирны бер атна эчендә бушатырга тиеш. До этого диалог у него состоялся с представителем. Күп мәртәбә сөйләшүләрнең нәтиҗәсе булмады. Шәһәрдәш җаваплыктан кача. Конечно же, если они переселятся в квартиру... Күчергән очракта да бу гаилә безнең контрольдә булачак. Иң мөһиме аларның бурычлары артмауны тәэмин итү. Бурычларны фатирдан чыгару бу инде иң кискен чараларның берсе ди коммуналчылар. Аңа кадәр әҗәтләргә килешүләр төзү, сумманы ваклап түләү мөмкинлеге бирелә. Ләйсән Ханова, Рима Алексеева, Арат Закиров, яңалыклар. Һава торышы эшкә зыян китергә тиеш түгел. Җиңү паркын төзекләндерү дәвам итә. Республика бюджетыннан бу максатта 100 миллион сум акча бүленде. Бүгенге эшләр барышы белән шәһәр мэры Наил Мәхтиев танышты. Урында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Пока плюсовые температуры днем есть. Нет, нормально, сегодня песок не мерзнет, нормально, все ложим на таких этих... Вроде не мерзнет, да? Республика бюджетынан бүленгән 100 миллион сум акчаның бүгенге көнгә 85 миллионы эш өчен тотылган. Әлеге акчага 20 мең квадрат метр мәйданда брусчатка җәелгән, йөгерү һәм велосипед юллары салынган, берничә балалар һәм спорт мәйданчыгы төзелгән. Паркның мемориаль өлешенә килгәндә, аны төзү киләсе елның җәендә башланырга тиеш. Язын исә паркта җәмәгать туклану нокталары, яңа парковкалар һәм өстәмә ял урыннары барлыкка киләчәк. Да, но не торопитесь, делайте тяп-ляп. Если погода не позволяет, можно сделать с асфальтом пройти. Она же рабочая парковка. На бетон тоже пока можно ставить, ничего страшного нет. Парковку необходимо. Җиңү паркында иске күзәтү тәгәрмәче булмаячак, хәзер аны монтажлау эшләре бара. Аның урынына яңа һәм заманчаны куячаклар. Нигезе бар инде. Бер нәрсә генә аңлаешсыз. Плакатта тәгәрмәчне урнаштыру вакыты дип 2015 елның 6-нчы кварталы күрсәтелгән. Работы, связанные со строительством колеса обозрения. Күзәтү тәгәрмәчен урнаштыру эшләре октябрь һәм ноябрьдә башкарылачак, ул декабрьдә эксплуатацияләнә башларга тиеш. Биредә эшләр 80%-ка башкарылган. Мэр әйтүенчә, кайбер төгәлсезлекләр бүген үк күренеп тора. Эшнең сыйфатына соңрак бәя бирәчәкләр. Теплое время суток, лето, но... Эшләр сыйфатсыз башкарылган икән, төзүчеләр хаталарны үз хисапларына төзәтәчәк. Чөнки объектны куллануга тапшырганда алар гарантия бирә. Ә инде циркка килгәндә аның язмышы бераз соңрак хәл ителәчәк. Шунсы тәгаен билгеле, ул яңа урында эшләячәк. Фәрида Сабирҗанова, Константин Величко, Андрей Рачеев, яңалыклар. Чаллыда табурет кафесы, мини-кунакхана, халыкка көн сайын хезмәт күрсәтү үзәге барлыкка килергә мөмкин. Аларның проектларын шәһәр төзелеше советында тәкъдир иттеләр. Бу инде архитекторлар, түрәләр һәм совет әгъзаларының бергәләп 3нче очрашуы. Әлеге утырышлар сафка басучы объектларның һәр яклап камил булуын тәэмин итүне күздә тота. 9 проектның күбесе кире кагылды. Ни өчен хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында.
Совка басышчак объектлар турында алдан фикерләшү әйбәт. Архитекторлар шулайды. Монда утырышлар шәһәр өчен яңалык. Әлегә кадәр карар кабул иткәндә баш архитектордан кала башкаларның фикере исәпкә алынмады. Хәзер исә проектлар турында уртага салып сөйләшәләр. Бюджетные номера как на короткое время, так и на долгосрочные периоды. Анда кешеләр озак вакыт яши ала. Санузел, электр плитәләре белән җиһазланган. Квартира студия формасында, гадәти булмаган формат. Бигрәк гадәти булмаган шул, гаҗәпләндердегез әле. Шәһәрдәшнең 25-16 йорты янында мини кунакханә төзү буенча проектын башкарма комитет җитәкчесе вазифаларын башкаручы Ринат Абдуллин әнә шулай ирония белән кабул итте. Башка белгечләр исә проектның камил булмавын билгеләде. У вас какой процент застройки? Как его нет сейчас? Не, ну вы, то есть мы теряем время, Леонид Разгарович. Икенче проект табурет кафе бары төзү турында. Архитектура бюросы җитәкчесе сүзләренә караганда ул 2 катлы булачак. Беренче чиратта балаларга адреслана. 20-07 йорты янында урын алачак бу кафе урынында хәзер 15-20 ел элек үк төзелгән сәүдә павильоны. Почему табурет? Ну потому что, а почему нет? Табуретка, детский, все мы были в детском саду, все сидели, то есть, детское кафе. Почему у всех нет? есть маленькие стульчики, табуретки, почему бы... Табакерка, например, вот на табакерку похоже больше. Шәһәр төзелеше советы бу проектны да кире какты. Аны камилләштергә, җиңү парк концепциясына туры китергә кирәк. Кафемы, бармы, әллә инде балалар учреждениесеме икәнлегендә төгәл билгеләү кирәк. Скрытый самозахват земли называется. Җирне яшереп кенә тартып алу дигән сүз бу. Башта бер участкны аласыз, аннары тагын биргез дисез. Утырышта бары тик бер проект кына күпчелек тавыш белән кабул ителде. Ул халыкка көн сайын хезмәт күрсәтү үзәге төзүгә кагыла. Үзәк 43-нче комплекста ташландык машина кую урынында барлыкка килергә тиеш. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, яңалыклар. Шәһәрдә яңа трамвай линиялары барлыкка киләчәк. Агымдагы елның декабрына кадәр линияларның проектын әзерләүгә тендер игълан ителәчәк. Яңа хәрәкәтнең схемасы әзер инде. Электр транспорты кайсы тукталышларга йөрәячәк киләсе сюжетта. Яңа трамвай линиясе 16-нчы мәхәллә тукталышыннан башланачак. Ул Мәскәү һәм Чулман проспектларын тоташтырып торачак. Трамвайлар Рейс Биляев урамыннан Академик Королев урамына кадәр барачак. Яңа линиялар 12 чакрымга сузылыр дип көтелә. Если соединятся все проспекты. Әгәр барлык проспектларда бер линия белән тоташа икән, йөрергә җайлырак булачак. Әйбәт була инде, пусть ясасыннар. Пересадкалар белән җырып, берсеннән төшеп, берсеннән менәргә. Менә без пенсионерларда проездныйлар бар, төштең, мендең җәргә әйбәт. 16-нчы мәхәллә тукталышыннан трамвайлар Чулман проспектына төшә, 2-нче гимназия тукталышына кадәр барачак. Әлегә бу маршрут буенча автобуслар гына йөри. Академик Королев урамыннан 59-нчы мәхәлләгә таба 207-нче маршрут буенча фортлар йөри. Трамвай линияләре проспектларны тоташтырып торачак. Шулай да аларга каршы килүчеләр дә бар. Много машин, тут и так, мне кажется. Машиналар күп, 36-нчы комплекс төзелгәннән соң машиналар бөтенләй артты. Юл аша чыгып булмый, моңа өстәп трамвайлар да булса. Королев урамы буйлап трамвайлар Тынычлык проспектына чыгачак, балалар медицина үзәге тукталышы аша Мәскәү проспектына борыла. Әлегә бу маршрут буенча 9-нчы һәм 207-нче маршрутлар хәрәкәт итә. Если это будет так, Әгәр шулай була икән, бик әйбәт, чөнки моннан китеп булмый. Газельләргә утырсаң, берсеннән икенчесенә күчеп утырырга кирәк. Миңа хәзер Чулманга кирәк, ничек барырга белмим. Яңа трамвай линияларын сала башлар өчен проект кирәк. Аны тормышка ашыру өчен күпме вакыт китер, әлегә билгесез. Соңгы тапкыр шәһәрдә 12 чакрымлы трамвай линияларын төзүгә 1 ел вакыт китте. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Айрат Закиров, яңалыклар. Иктисад министрлыгы илнең 2030 елга кадәр социаль-иктисади үсеш стратегиясын әзерләүгә кереште. Бу атнада чиновниклар түгәрәк өстәл артында әлеге мәсьәләне карады. Документны 2016 ел башында әзерләп бетерергә ниятлиләр. Февраль аенда аны кабул итәргә тиешләр. Үсеш стратегиясендә дәүләт идарәсен нәтиҗәле итүгә, дәүләт хезмәтләрен сыйфатлы ясауга, кешеләргә үсеш өчен шартлар тудыруга, инфраструктураны камилләштерүгә зур игътибар биреләчәк. Шәһәрдәшләр стратегия әзерләгәндә нәрсәләрне исәпкә алуларын тели. Үзләреннән сорадык. Канагат, бөтен әйбердән канагат. Идет строительство города, обновление кругом, тротуары обновляются, дороги. Чтоб чиновники меньше воровали. Чиновниклар урлашмасын, яшьләр спиртлы эчемлекләр кулланмасын, гаиләләргә игътибар итсеннәр. Менә в первую очередь ЖКХ әйтәбез бит, аннары медицина,
вообще медицина, лекарства дорогие. Мы вот пенсионеры. Я вчера ходила с скандалом, записалась на кровь, например. Мин кан тапшырыр өчен талашып беттем, хастаханәләрдә җиһазлар иске, мәктәпләрдә ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләргә кирәк. Әниләр бер үзләре үстергән балаларга күбрәк булышсыннар иде, төрлечә компенсациялар булсыннар, садикларга да төрле льготалар булсыннар. Чөнки безнең хәзер илдә, шәһәрдә бик күп әниләр бер үзләре үстергән балалы хатыннар. Тротуарларны төзекләндергәндә агачлар зыян күргән. Тупыларга һәм кешеләргә куркыныч янымы? Безнең хәбәрчебез ачыклады. Башлангычларда 2 көндәлек, 1-дән алып 4-нче сыйныфка кадәр мәдәни көндәлекләр тапшырыла башлады. Привет! Иногда бывает сложно поверить в то, что ты видишь. Но такие вещи просто переворачивают все с ног на голову. Теперь безлимитные звонки внутри сети, 4G интернет и СМС всего за 3 рубля в день. Переверни свое представление о ценах на мобильную связь. Летай! Только в октябре в бережных аптеках двойная выгода. Даем скидки, начисляем бонусы. Совершите покупку в аптеке, предъявите карту покупателя, получаете скидку и до 15% от стоимости товара в виде бонусов. Уточняйте все о бонусной программе и двойной выгоде в бережных аптеках и на сайте. Культуру в массы. Массы у тебя хватает, а культуру теперь где взять? В корпорации Центр и Селдом сбили цены ниже плинтуса. Например, большой телевизор за 14 990, а диван Тадеуш всего за 10 900. Чё засмотрелся? На культуру переключай. В России действует упрощенная процедура оформления ДТП без участия сотрудников полиции. Европротокол, который можно оформить в случае, если в ДТП участвуют 2 транспортных средства, отсутствуют пострадавшие и нет разногласий между участниками ДТП. Максимальная выплата в рамках Европротокола может достигать 50 тысяч рублей. Если авария произошла на территории Москвы, Московской области, Санкт-Петербурга или Ленинградской области, максимальный размер выплаты может достигать 400 тысяч рублей. Получить подробную информацию вы можете на сайте Центрального банка Российской Федерации. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. 84 яшьлек шәһәрдәшебезне ашыгыч ярдәм хастаханәсенә төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр белән китерәләр. ГЭС бистәсенең 1-нче комплексындагы исерек Ират иптәш кызының ветеран әбисен кыйный. Табиблар Мәхфия Абдуллинада күп санлы гематомалар бар ди. Аның баш мие селкенгән. Пенсионер авыр хәлдә йөри дә сөйләшә дә алмый. Әлеге вакыйга белән 1-нче каналдагы пүз-габарат тапшыруы журналистларын да кызыксындырган. Мәскәүдәге хезмәттәшләр пенсионерның интервью бирергә хәлгә килгәнен көтә. Ә әбигә кул күтәргән 32 яшьлек Ират шәһәрдән китмәү хакында документка кул куйган. В отношении Әлеге кешегә карата 116 маддә буенча җинаять эше кузгатылды. Әби төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Хәзер хукук сакчылары төрле чаралар уздыра. Полиция һәм прокуратура кыйналган кешене сак астына алу яклы. Инспекторлар 1 сәгатьтән артык чит ил машинасы артыннан куып барырга мәҗбүр була. Кичә кичке 11ләр тирәсендә кизү туры пультында шәһәрдәшләребез шалтырата. Алар урам буенча автомобильнең сәйер рәвештә хәрәкәт итү хакында хәбәр итә. Кизү бүлеге патруль экипажын җибәрә. Инспекторлар BMW маркалы автомобиль артыннан куып барганда чит ил машинасы бер тәгәрмәчен төшереп калдыра. Шуңа да карамастан хәрәкәт итүен дәвам итә. 1 сәгать узгач кына кагыйдә бузучыны 65-нче мәхәллә янындагы биҗрада туктаталар. Руль артында зәй кешесе ул машина йөртү таныклыгыннан колак каккан булып чыга. За рулем его оказался молодой человек. Руль артында 84 елгы яшь Ират була, ул спиртлы эчемлекләр кулланган. Барлык административ документлар рәсмиләштерелде. Бу кеше полиция бүлегенә озатылды. Этот человек был доставлен. Җирдән агач тамырлары чыгып тора. Алар һәлак булырга җәяүлеләр яки машиналар өстенә аварга мөмкин. 27нче бистәдә яшәүче бер ханым редакциябезнең кайнар элемтәсенә шундый хәбәр калдырды. Әлеге комплекста Тимирязев тыкрыгы тукталышы янында төзекләндерү эшләре барган. Тротуарны ясаганда биредәге тупыллар да зыян күргән. Агачларга һәм кешеләргә куркыныч янымы? Урында хәбәрчебез булып кайтты. Хәзер агачлар үтеп баручы кешеләр өстенә аварга мөмкин дип борчыла 27нче комплекста яшәүче Галина Сергеева. Күптән түгел биредә тротуар салганнар. Агачларның тамырларын кисеп, җәяүлеләр юлын киңәйткәннәр. Они уже, считай, погибли. Алар бит инде һәлак булганнар. Көчле җил чыкса, аварга мөмкиннәр. Эш түгел бит инде бу. Упасть
Яңа тротуар буйлап 27-14 йорты каршында нигездә тупыллар үсә. Юлчылар төзекләндерү вакытында шуннан да агачларның тамыр системасына зыян салган. Бер көнелек кенә Зәбистәсендә көчле җил вакытында 18-10 йорты янындагы машинага агач яуды. Бирдә яшәүчеләрнең кайберләре шундый хәл бездә дә кабатланмасмы дип борчыла. Кайберәүләр исә башка фикердә. А вот смотрите, вы не считаете, что из-за этого ремонта нарушена вот корневая система деревьев? Да нет. Ну, мен ойлаймын, что все-таки келгендер. Менің өзімнің бақша бар, бек нақ, потому что қозғандар. Ну, асфальт шундай рахат еріге. Тополь ағашы отыртмасқа керек. Тополь ағашы бүттен аллергия да бире кешегә. Җирле үзидарә советы җитәкчесе белдерүенчә, биредәге төзекләндерү эшләре әле төгәлләнмәгән. Бу аллеяның эшләрен городское предприятие автодорог алып барды, эшләде, договор буенча. Аларның эшләре бетмәгән әле. Монда әле кара туфрак китерәчәсе бар. И таратып үлән чәчәргә кирәк. Яз көне агачларның ябалдашларын кисәчәкләр. Агачларның тамырына зыян килү дәрәҗәсен экологлар билгели, нәкъ менә алар тупылларны кисәргәме юкмы икәнлеген хәл итәчәк. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Алексей Иванов. Яңалыклар. Шолы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Салкыннар җитү белән кеше суднолар буенча дәүләт инспекциясы хезмәткәрләренең эше икеләтә арта. Аеруча соңгы 2 атна балыкчылар үлеменә бәйле фаҗигалар белән истә калды. Әлеге гадәттән тыш хәлләрне булдырмый калырга мөмкин иде, сәбәбе куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәүдә ди коткаручылар. Сулыкларда 4 фаҗига теркәлде, анда 10 кешенең гомере өзелде. Бу узган атна мәгълүматлары генә. Үлемгә китерүче сәбәп балыкчылар куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәгән. 11 октябрь көнне бер юлы 7 кеше су корбаны булды. Юл тайгак булу сәбәпле машина йөртүче идарәне югалта һәм УАЗ күпердән Бүләк елгасына төшеп китә. Узган елларда коткаручылар киме астында ир-ат мәете табалар. Үлем сәбәпләрен ачыклау буенча тикшерү бара. Минзәле районындагы балыкчыны әле дә эзлиләр. Аның моторлы кимәсе генә калган. Әгерҗе районындагы балыкчыга уңыш елмайган, аны вакытында табып алалар. Ир-ат кимәсе белән камышларга эләгеп кала. Салкында ул анда бер тәүлек утыра. Тагы да сузылса шигән булыр иде. Коткаручылар әйтүенчә, бу фаҗиганы булдырмый калырга да мөмкин иде. На любом маломерном судне Кеше судналарда беренче ярдәм инвентарлары бар. Янгын сөндергеч, аптечка, бәхетсезлек очрагында җибәрә торган ракета. Шулай ук кимәдә коткару жилеты булырга тиеш. Инспекторлар балыкка ялгыз бармаска киңәш итә. Суга төшеп киткән очракта иптәш ярдәмгә килерлек булсын. Суның температурасы 5 градус. Мондый суда кеше 15 минут булырга сәләтле. Аннан соң тән суының һәм күзән җыеру башлана. Судан тизрәк чыгарга һәм иң беренче эш итеп юеш киемнәрне салырга кирәк. Разогревать, как думают многие, считают. Күпләр әйтүенчә, кар һәм бияләйләр белән ышкып тәне җылытырга ярамый. Тире булай да юка һәм салкында нәзберек. Без аны тагын да җәрәхәтлибез. Шуңа күрә кешене җылы кул белән генә җылытырга мөмкин. Кайнар чәй яки шулпа эчәргә кирәк, спиртлы эчемлекләр ярамый. Алкоголь кан тамырларын киңәйтә, шул рәвешле организм үзенә һавадагы салкынны суыра. Шулай ук ишегән, туңган кешене кинәт кенә җылытуда киңәш ителми. Кисәк температура алышыну сәламәтлеккә зыян китерергә мөмкин. Алда кыш, боз өстендә балык тоту сезоны башлана. Балыкчылар сак һәм уяу булыр дип ышана коткаручылар. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Яңалыклар. Мәдәни көндәлек узган ел 1 классларда гына булса, быел барлык башлангыч сыйныфларга да кертелде. Әлеге республика акциясе узган елның ноябрь аенда игълан ителгән иде. Ул чагында барлык 1 сыйныф укучыларына мәдәни көндәлекләр тапшырылды. Балалар уку елы дәвамында сыйныфлары белән бергәләшеп, яисә әти-әниләре белән мәдәният учреждениеларында узучы төрле чараларга бардылар һәм әлеге сәяхәтләре турында көндәлеккә теркәп бардылар. Хәзер көндәлекләр барлык башлангыч сыйныф укучыларында да тапшырылачак. Кайбер мәктәпләргә алар инде кайтарылды. 50 мәктәпнең 4 Б сыйныфы укучыларына мәдәни көндәлекне кичә генә тапшырганнар. Бүген алар экология музеенда, кайткач ук экскурсиядә күргәннәрен көндәлеккә язачаклар. Сыйныфта барысы да бойда әти-әниләр белән концерт театрга барган. Укучылар аларны да көндәлеккә теркәп куячак. Мы каждое воскресенье с мамой посещаем. Без бу елда һәр якшәмбе әни белән музей һәм театрга йөрибез. Һәр атна шулай ук төрле чараларга барабыз. Мин буларны көндәлеккә язам һәм фотосурәтләрне ябыштырам. Мы с классом ходили на Казанскую филармонию. Без сыйныф белән Казан филармониясына һәм халыклар дуслыгы йортына бардык. Бергәләп фотога төштек. Мин аны көндәлеккә беркетәм.
Мәдәни көндәлек балаларга зур җаваплылык өсти. Хәзер инде чараларга үзләре генә йөрергә күнеккән әти-әниләр балаларын да китапханә, кинотеатрларга йөртергә тиеш. Чөнки баласының сыйныф алдында мәдәни көндәлегенә һәм эшләгән эшләренә нәтиҗә чыгарасы бар. Дети рады, что они увидели, что-то их удивляет, что-то они открывают впервые. Балалар бик шат бу көндәлеккә. Алар классик музыканы тыңларга өйрәнделәр, картиналарда ясалган рәсемнәрнең эчтәлегенә төшенә башладылар. Бу аларга рәсем дәресләренә төгәлрәк эшләргә ярдәм итә, әдәбиятның эчтәлеген аңлыйлар. Безнең мәктәбебездә 2015-16 уку елы мәдәният елы дип игълан ителде. Шуңа күрә инде бу мәдәни көндәлек безнең өчен бик зур ачыш булды. Балалар мәдәният ялганнан да үсешен арттырыр дип ышанабыз. Мәдәни көндәлек язмалары буенча укучылар һәм әти-әниләр өчен бәйге оештырыла. Җиңүчеләрне башта үз мәктәбендә билгеләячәкләр, аннан соң район һәм шәһәр күләмендә. Анда җиңүчеләр Татарстан Республикасы Президенты чыршы бәйрәменә чакыру алачак. Илсия Валиуллина, Андрей Райчеев, яңалыклар. Бүген төнлә Татарстанда салкыннар һәм буран көтелә. Һава температурасы -7 градуска төшәчәк. Кайбер районнарда 1-2 чакрым ераклыкка юллардагы күз күреме начарнаячак, дип кисәтә синоптиклар. Урыны белән бозлавык булуы ихтимал. Шулай ук 17 метр секунд тизлектә көчле җил көтелә. Әлеге һава торышы берничә көн сакланачак, ди метеорологлар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы яңалыклар иде. Мин сезнең белән сау булашам. Юлларда сак булыгыз.